biz Мин журналист булам мәктәбендә телевидение үзенчәлекләре турында сөйләшәчәкбез. Телевидение нәрсәдән гыйбарәт, һәм ул газета, радиодан нәрсә белән аерылып тора дигәндә, әлбәттә инде аның өстенлеге видео күрсәтү мөмкинлеге. Шул ук вакытта тавыш белән дә, видео белән дә күрсәтү. Әйтик, газетада без сүздән сурәт ясасак, монда инде төшерелгән видеоны текст белән без җипләп кенә куябыз, текст белән тулыландырабыз. Менә 100 тапкыр ишеткәнче, бер тапкыр күрүең яхшырак диләр бит, шуның кебек менә телевидениедә дә шулай бер тапкыр күрү мөмкинлеге инде ул. Һәм телевидениенең тагын бер үзенчәлеге, мин әйтер идем, аның менә шушы аудиториясе, аның аудиториясе гаять киң. Ул төрле илләрдә дә, шәһәрләрдә дә, шул ук вакытта менә ТНВ Спутник каналын Америкада да карыйлар, Канадада да карыйлар, шуңа күрә аның менә шушы кылычлау өстенлеге дияр идем мин. Һәм аны бик күп төрле категория кешеләр карый ала, төрле профессия кешеләре, балалардан алып өлкәннәргә кадәр. Һәм телевидение ул командалы эш. Ул бер репортердан гына тормый торган. Анда бер-ике генә минутлык репортажны ясар өчен дә бик зур команда эшли. Һәм әйтәсем килә, телевидениедә эш алымнары да ул башка төр журналистикадагы эш алымнарыннан аерылып тора. Һәм бүген без сезнең белән менә шушы эш алымнары турында да сөйләшәчәкбез. Чынлап та, менә мин һәм башка тамашачылар, мин үземне дә әйтер идем инде, әле мин телевидениегә килгәнче, чынлап та, менә шын телевидение сюжеты, репортажы ничек ясала икәнлеген белми идем. Минем өчен ул менә телевизордан сөйләп утыручы диктор, әйтик, апай, яисә абый буларак кына мин аны кабул итә идем. Һәм чынлап та телевидение журналисты булырга хыялланганда, мин алар кебек булам дип уйлый идем. Ә менә инде төшенә башлагач, аңлый башлагач, бу хезмәт дикторлардан гына тормый икән. Телевидениедагы иң кызыклы һөнәрләрнең берсе ул репортер хезмәте икән. Чөнки ул чыннан да вакыйгаларда катнаша, вакыйга үзәгендә була, үзе интервью ала, үзе текст яза, әле ул алып баручы өчен дә үзе текстны яза. Шулай итеп, бөтен вакыйганы күрә дип әйтер идем мин. Һәм менә телевизион репортаж нәрсәдән тора, һәм ул ничек ясала дигәндә, иң беренче чиратта без менә башка газета, радио репортажлардагы кебек үк инде иң беренче тема сайлыйбыз. Темасыз без вакыйганы күрсәтә алмыйбыз. Без нәрсә турында безнең репортажыбыз булачак. Ул, әйтик, ул төрле булырга мөмкин. Менә сезнең мәктәп буенча алганда да менә күптән түгел генә укытучылар көне үтте. Бәлки шушы вакыйгага атап сезнең мәктәптә бәйрәм булгандыр, әйтик, концерт оештырылган булгандыр. Менә шул турында репортаж ясарга мөмкин. Һәм сезнең яраткан укытучыгыз турында репортаж ясарга мөмкин. Менә миндә әле бу атнада, менә бүген шул репортаж буенча эшлим. Менә 50 еллап математика укыткан Асия Кадыровна янына барып кайттым. Менә шул турында бүген репортаж ясыйм. Сез дә үз укытучыгыз турында аннан интервью алып, аның турында видео төшереп ясау мөмкинлегегез бар. Әйдәгез хәзер менә шушы репортажга килгәндә иң беренче тема сайлана. Аннан соң тема сайлангач, без бу теманы бераз гына булса да өйрәнәбез инде. Менә сезнең мәктәптәге концерт турында алганда, сез аны баштан әле төшерә башлаганчы белешәсез, әйтик, оештыручылардан бу там әлеге концерт кемнәр катнашачак анда, кемнәр чыгыш ясаячак анда. Менә шулар турында беренчел мәгълүмат туплыйсыз. Һәм аннан соң инде
икенче эш итеп без съемкага чыгып китәбез. Менә съемка ничек барлыкка килә ул, ничек гомумән сөйләшенә, баштан без шалтыратып сөйләшәбез, әйтик үзебезнең геройлар белән вакыйга буласы урында без әйтәбез, менә шушы вакытка без килеп җитәбез. Сездә үз чиратыгызда һәр кешенең бүген телефоны бар кесәсендә һәм видео төшерү мөмкинлеге бар. Шуңа күрә хәзер инде интернетта монтажлау кушымталары да бар. Шуңа күрә һәркем бүген үзе дә репортаж ясап карый ала. Һәм репортаж ясау ул 3 өлештән тора. Аның беренчесе без әйттек инде менә тема сайлау, беренче мәгълүмат туплау һәм съемкага чыгып китү. Менә бу беренче өлеш дип атыйк моны. Икенче өлеше съемкада кайткач без инде язабыз текст, сценарий язабыз. Чөнки менә үзебез төшереп кайткан әйберләрдән чыгып, интервьюлардан чыгып һәм инде безнең шушы вакыйгада булгач, мәгълүматыбыз тагын да күбрәк була. Без бу вакыйга турында бик ничек әйтим, барганчыга кадәргә караганда берничә тапкыр күбрәк мәгълүмат беләбез инде, туплап кайткан булабыз. Һәм өченче өлеше ул монтаж өлеше. Һәм баштан съемка турында сөйлик хәзер. Съемкага без килеп төштек. Һәм без анда нәрсә күрәбез? Шушы вакыйганы. Әйтик, әйдәгез менә укытучылар көненә багышланган концерт дип алыйк, гади генә әйтеп алганда. Без монда нишлибез? Иң беренче чиратта менә геройлардан интервью алабыз. Ул геройлар булырга мөмкин безнең менә шушы чарага килгән кунаклар. Аннан соң оештыручылар икенче яктан. Аннан соң шахидләре, әйтик, бәйрәмгә килгән кунаклар, менә шушы вакыйганың шахидләре дип әйтик инде. Без алардан интервью алабыз. Һәм журналист, телевидение журналисты онытырга тиеш түгел, аларның дөрес итеп исем, фамилияләре ничек языла, чөнки аңа әле кайткач титрлар язасы була. Монда инде дөрес итеп ничек язырга, син блокнотыңа киртләп куясың. Аннан соң дәрәҗәсе, әйтик, менә шушы авылның мәктәбе директоры, әйтик, менә сезнең очракта инде үз мәктәбегезнең директоры булырга мөмкин. Һәм шулай ук интервью алган һәрбер кешенең исем, фамилиясын дөрес итеп ничек язылышын язырга кирәк. Бу да бик мөһим әйбер. Шулай итеп интервью алабыз. Аннан соң съемкада корреспондент үзе дә төшә әле, әйтик, аның корреспондентның кадрда сөйли торган өлеше ул стендап дип атала. Корреспондент үзе дә катнаша вакыйгада, вакыйга шаһиты һәм аның кадрда чыгышы ул стендап дип атала. Мин бу урында сезгә тагын да игътибарлырак булырга киңәш итәр идем, чөнки менә нәрсә ул стендап дигән сорауга, стендап ул корреспондентның, әйтик, репортерның кадрдагы чыгышы. Ул булай гына матур итеп кенә басып торырга тиеш түгел. Безнең журналистика факультетында укытканда да моны өйрәткәннәр иде. Һәр вакыт төрле белем күтәрү курсларында да дип әйтер идем. Корреспондент кадрда нәрсәне дә булса күрсәтергә тиеш. Нәрсә турында булса да, менә аның артында, әйтик, давылдан соң, ничек әйтим, давылдан соң ишелгән йорт дип әйтегендәй, шул булырга мөмкин. Яисә менә Бөек Ватан сугышында курбан булганнар истәлегенә һәйкәл бар бит инде безнең һәр авылда дип әйтик. Менә ул яңартылган ди. Без мөмкин без әйтергә, менә әлеге һәйкәл 9 май уңаена быел яңартылды дип менә аның турында сөйли алабыз. Яисә яңа юл салынган ди. Менә урамда юл салынган, әле ул менә яңа гына менә салынган гына, аның турында без әйтә алабыз. Менә кадрда корреспондент сөйләгәндә ул нәрсәгә дә булса төртеп күрсәтергә тиеш. Менә шундый үзенчәлеге бар стендап дигән әйбернең. Һәм ул стендап репортажның алыштыргысыз бер өлеше булырга тиеш. Чөнки ул корреспондентның чыннан да шушы төшерү мәйданчыгында булганлыгын күрсәтә. Һәм безнең репортажыбызда тагын бер
әйбер, ул да булса life дип атала. Без аны үзебезчә life дип йөртәбез. Инглиз теленнән ул тормыш, жизнь дип тәрҗемә ителә инде. Ул менә тормышның аерылгысыз бер кисәге дип әйтер идем, әйтик. Менә ул чын тормышта булган әйбер дип әйтергә кирәк инде. Әйтик, менә машина үтеп китә, поезд үтеп китә. Менә шушы чын тавышны бирергә кирәк инде безгә. Әйтик, менә бу концерт турында сөйләгәндә, без бит инде аннан репортаж ясыйбыз дип алыйк. Менә монда җырлыйлар, яисә кемнең булса да чыгышы. Менә шушы бер 10 секундлык, яисә 5 секундлык менә шушы видеода тавышта төшерелгән кисәк, ул безнең лайф дип атала. Тагын нинди үзенчәлекләр дигәндә, менә репортажда аннарсын, менә съемкадан кайткач була инде ансы, закадровый текст дигән әйбер бар. Закадровый текст ул кадр арты тексты. Менә корреспондент безнең менә шушы стендап вакытында берничә генә җөмлә әйткән булса, кадр арты тексты, закадровый текст дип әйтәбез. Ул безнең инде бүтән текст була инде, менә шушы репортажның башыннан ахырына кадәр булачак. Әйе, димәк без дәвам итәбез. Димәк без хәзер закадровый текст язу урынына килеп җиттек. Без инде съемкага бардык. Съемкада интервьюлар алдык. Әйтик, менә вакыйгада катнашучылардан интервью алдык, оештыручыларына сөйләттек, аларга сорау бирдек. Менә гомумән ничек бу вакыйга турында бит инде безнең беләсебез килде. Барысын да яздырып кайттык һәм безгә кадр арты тексты язырга вакыт җитте. Бу менә шушында иҗат эше башлана дип әйтсәм дә дөрес булыр, чөнки монда без менә шушы төшереп кайткан материалыбыздан нәрсә китереп чыгарасыбызны без менә хәзер хәл итәчәкбез инде. Кая безгә лайф куярга? Лайф ул әлбәттә инде репортажның иң баштагы өлешендә булачак. Һәм интервьюны кая куярга? Интервьюны без синхрон дип әйтәбез. Менә синхрон нәрсә ул дигән урында да туктарга кирәк. Без телевидение телендә синхрон дип әйтә торган әйбер, ул менә без видеога кемнән дә булса интервью яздырып кайтабыз. Аның менә шушы видеоның шул кисәге, ул кеше сөйләгән кисәк, ул синхрон дип атала. Һәм менә текст язган вакытта без синхронны кая куясыбызны, һәм дә менә стендапны кая куясыбызны барысында менә шушы сценарий вакытында үзебез хәл итәбез. Яңалыклар редакциясендә эшләгәндә, беләсезме, анда репортажларның хронометражы бар. Ул 2 минуттан 2 минут ярымнан артырга тиеш түгел. Димәк, ул чагыштырмача кыска була инде. Һәм шушы 2 минут ярым эчендә без шушы вакыйга турында барысында сөйләп чыгарга тиешбез. Иң беренче чиратта, менә без телевидение телендә әйтәбез, бу менә шушы репортаж, ул аның репортажның балыгы дип әйтәбез инде без аны. Һәм менә шушы мин әйткән бүтән элементлар, әйтик, менә синхрон, стендап, кадр арты тексты, лайф, булар менә барысы да шушы балыкны хасил итүче элементлар. Менә репортаж дигәндә иң беренче без лайфтан башлыйбыз. Ул инде менә шушы тормыштагы тавыш дидем бит инде мин, менә шушы 10 секундлык, 5 секундлык язылган менә шушы тавышны куябыз. Һәм аннан соң безгә иң беренче чиратта беренче кыска гына 3-4 текст, 3-4 җөмләгә сыйган текст язырга кирәк. Монда инде без тулайым әлеге вакыйга турында әйтеп китергә тиешбез. Нәрсә турында репортаж ясыйбыз, шушы вакыйга турында тамашачыга тулайым мәгълүмат бирергә тиешбез. Әйтик, менә бүген әйтик, Саба районының инди авылы дип әйтик, Сатыш авылында укытучылар бәйрәме үтте. Бу бәйрәмне монда 1 ел, мондый бәйрәм узган елда оештырылган булган, бу елда оештырырга булганнар. Әйтик, аннан соң монда мәктәпнең барлык укучылары катнашты.
Төп геройлар укытучылар. Менә шушы 3-4 җөмлә белән без баштан тамашачыга тулайым мәгълүмат бирәбез. Аннан соң әйтик, без синхрон куярга мөмкин. Без бу синхрон инде шушы вакыйгада катнашучы кешеләрнең тәэсирләре белән интервью дип әйтергә мөмкин. Интервьюлар куярга мөмкин. Алар 1 дә булырга мөмкин, 2 дә булырга мөмкин. Һәм алга таба инде без безнең үзебезнең фантазиядән чыгып ничек оештырабыз әйтик, без үзебезнең репортажыбызның героен табырга мөмкин. Без ул репортер телендә герой дип атала, ул менә шушы вакыйгада катнашкан укытучы булырга мөмкин. Аннан соң аның турында мәгълүмат биреп, закадровый текст язабыз инде, кадр арты тексты язабыз. Ул да 3-4 җөмлә белән булырга мөмкин. Чөнки телевидениедә текст алар ул бик аз күләмле дип әйтим инде. Ул текст гади тел белән язылган булырга тиеш. Ул менә шушы видеоны җипләп куючы, видеоны тулыландыручы мәгълүмат булып тора текст. Һәм ул без сөйләшкәндә ничек сөйләшәбез, шулай язабыз телевидение текстын. Ул әдәби, анда авыр җөмләләр белән язылган текст булырга тиеш түгел. Һәм менә икенче текстка килгәндә без баштан гомуми мәгълүматны бирдек, һәм икенче текст без герой турында да әйтергә мөмкин. Менә әйтик, кем дип әйтергә мөмкин? Менә Асия Галәүтдинова бу бәйрәмдә инде ел сайын катнаша. Быел аңа ул безнең мәктәптә 50 елга якын эшли. Ул физика фәне укыта. Һәм аңа гына хас берәр мәгълүмат өстәргә мөмкин. Шулай ук әйтик, менә бу бәйрәмдә аның укучылары чыгыш ясый. Шулай дип, аның синхронын анардан алган интервьюны куярга мөмкин. Һәм шулай итеп дәвам итәбез. Һәм корреспондент үзе дә шушы вакыйга шаһиты буларак мәгълүмат биреп китә, стендапын куя. Шулай итеп без алдан әйтеп киткәнемчә репортажның балыгын җыябыз. Ул анда кадр арты тексты булырга мөмкин. Берничә җирдә 1, 2, 3, 4 тапкыр булырга мөмкин ул. Синхроннар 3 булырга мөмкин. Стендапта 2, 1 яисә 2 булырга мөмкин. Шулай итеп, менә без менә шушы репортажны җыю процессы ул монтаж дип атала. Монтаж ул аерым монтаж программасында, интернетта, компьютерда эшләнә. Менә шушы кадр арты текстын яба торган видеоны да, текстларны без видео белән ябабыз була инде. Видеолар барысы да съемка вакытында оператор төшереп кайткан кадрлар. Менә шушы, димәк, менә башыннан ахырына кадәр без репортажны шулай эшләп чыгабыз. Әйтик, тагын нәрсә әйтергә кирәк. Кадр арты текстын япканда без бит инде анда видеоларны кулланабыз. Һәм ул оператор төшереп кайткан видеоны төшерүдә ул аерым бер технология сорый. Анда да монтаж фразаларын белергә кирәк. Ул әйтик, анда планнарның гомуми общий план дип әйтәбез, гомуми план кулланырга мөмкин. Һәм уртача план, крупный план дип әйтәбез. Һәм аларны монтажлаганда аның эзлеклелеге бар. Шушы эзлеклелек кагыйдәләрне истә тотып эшләргә кирәк. Шуңа күрә монтажда да репортерның монтажлау, күзаллау да булырга тиеш. Ансыз монтаж фразалары, телевидениенең шундый кагыйдәләре бар, монтаж фразалары, әйтик, алар дөрес куелмаган очракта тамашачыга бу видео дөрес күренмәскә мөмкин. Әйтик, бу яктан төшерелгән видеолар, алар икесе ике җирдә булырга тиеш. Шуңа күрә бу монтаж фразаларында истә тотырга кирәк. Бу әлбәттә менә мин сөйли торган әйберләр, бу безнең көндәлек эшебез. Бәлки бу сезгә әле аңлашылып та бетми торгандыр. Ләкин моның барысына да өйрәнеп була. Моның өчен бик күп вакыт кирәкми. Һәм мин әйтер идем, беләсезме, менә бер тапкыр әйтеп киткән идем бит инде 100 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрүең яхшырак дип. Шулай ук менә редакциягә эшкә килеп, съемкага барып, текст язып, монтажлап бер тапкыр карасаң, күзаллау була.
Иң беренчесе ул да булса журналистның имиджы, үзенең тышкы кыяфәте дип әйтер идем мин. Үзен тотышы, тышкы кыяфәте, чөнки ул башка төр журналистлардан айырмалы буларак, ул кадр кешесе, ул кадрда чыга һәм тамашачы беренче чиратта, иң беренче чиратта аның тышкы кыяфәтенә игътибар итә. Мин нәрсә турында әйтәсем килә, тышкы кыяфәт ул менә чәчеңдә әйбәт итеп кискән булырга тиеш. Әйтик, ул шундый классик имидж дип әйтер идем инде мин. Әйтик, анда яшелгә, кызылга буялган чәчләр, алар телевидениега бик турыда килеп бетми. Шуңа күрә монда инде аннан соң киемнәргә килгәндә, менә классик кием әйбәт инде, әйтик, киемгә дә зур игътибар. Аннан соң сөйләмгә. Сөйләм теле дә ул бик мөһим, чөнки менә камил сөйләү, татар телен камил белергә кирәк. Әйтик, татарча сөйләгәндә инде, русча сөйләгәндә рус телен нинди телдә сөйлисең, шул телне бик камил белергә кирәк һәм тел байлыгы да булырга тиеш. Һәм тагын бер үзенчәлеккә килгәндә, бу инде телевидениедә әйткәнемчә видео, иң беренче чиратта видео өстенлек итә һәм без бары тик видео булган әйбер турында гына сөйли алабыз. Әйтик, видео юк икән, мәгълүмат та юк дигән сүз. Монда мисал китереп китәсем килә, әйтик, Түбән Камада менә укытучылар бульвары ачылган. Менә шушы вакыйгада анда әле агачлар да утыртылган. Әйтик, безнең видеода шушы бульвар турында мәгълүматыбыз бар, видеобыз бар, мәгълүмат төшерелгән. Безнең әле әйтеп китәсебез килә икән, анда агачлар да утыртылуы турында, ләкин ул төшерелмәгән. Шуңа күрә без инде аның турында әйтә алмыйбыз. Димәк, ул безнең видеода булмагач, төшерелгән булмагач, аның турында да әйтеп булмый. Картинка юк икән, мәгълүмат та юк дигән сүз. Һәм тагын бер әйбер, аны мин әйтеп киттем, ул текст мөмкин кадәр кыска, сөйләм теленә якын булырга тиеш. Ул видеоны тулыландыра торган текст булырга тиеш. Һәм тагын бер әйтәсем килә, бу тизлек. Телевидениедә менә программаның вакытына өлгерергә кирәк. Әгәр дә син инде юк әле, мин әле матур итеп язмадым бит, мин әле өлгерә алмадым, язмадым дип утырсаң, ул программа үтеп китә дә, син өлгерә алмасаң, димәк, синең репортажың чыкмый булып чыга. Шуңа күрә әле вакытына, тизлек вакытына өлгертәсе була. Телевизордан күрсәтелгән хәбәрләр, яңалыклар, без үзебезнең Татарстан хәбәрләре редакциясендә һәр вакыт дөрес хәбәр генә җиткерергә тырышабыз, чөнки ул хәбәрләр безгә телевизор караучылардан килеп ирешә, чөнки алар үзләре мөрәҗәгать итәләр безгә, әйтик, нинди дә булса проблемалары турында хәбәр итәләр һәм киресенчә проблемалары хәл ителгән икән, ул чакта да безгә шалтыратып бүлешәләр һәм инде шуны яктыртуны сорыйлар дип әйтергә кирәк. Башлангыч этапта һәр кеше белән була торган әйбер дип саныйм мин, мондый югалып калу дигән әйбер. Инде аннан соң көндәлек эшкә әйләнгәч, менә көн саен репортаж ясый башлагач, андый әйберләр булмый да дип әйтергә була, чөнки гәрчә һәр тема, һәр көнне һәр тема яңа тема. Әле син аны бер тапкырда эшләмәгәндә булырга мөмкинсең. Һәм менә шушы вакыйга урынына баргач, барыбер дә син кемне дә булса анда табасың, алардан сорыйсың. Шуңа күрә ул төшенәсең син шушы темага һәм куркып калырга кирәкми дип саныйм. Әгәр дә безнең темабыз районга чыгып китә торган икән, без анда иртәнге сәгать 6-да, я булмаса 7-дә, 5-тә дә булырга мөмкин, шул вакытта чыгып китәбез. Сәгать 10-да безгә инде вакыйга урынында булырга кирәк. Һәм инде 2 сәгать, съемкага 2 сәгать, 1 сәгать
1 сәгать әз инде ул 2 сәгать китерергә мөмкин. Менә 2 сәгать төшерәбез, аннан соң инде безнең үзебез белән шундый җайланмабыз бар, ул рюкзак дип атала. Без аның белән теләсә кайсы районнан, ерактан, шәһәрдән дә видеоны монда Казанга бирәбез дип әйтергә кирәк инде. Видеоны җибәрәбез. Шушы җайланма аркылы, интернет аркылы, һәм шуңа күрә без үзебез еракта булсак та, кайтмасак та, безнең видеобыз килеп җиткән була, анда синхроннар, стендаплар, барысы да килеп җиткән була, һәм безгә шул үзебезгә текст язып, аны Казанга монда үзебезнең редакторларга җибәрәбез без, һәм тавышландырып, микрофонга укып, монда монтажлыйлар инде. Бу очракта бер репортаж ясау өчен, әйтик, сәгать 3-кә кадәр менә без 3-тә безнең планетаның хәбәрләр, яңалыклары чыга, шунда без аны өлгертергә тиешбез. Менә бер репортажны ясау өчен шушы иртәнге 5-тән китеп, ул 3-кә кадәр була инде. 3-тә эфирга чыга. Менә шушы вакыт аралыгы. Инде Казанда булганда, ул сәгать 10-да безнең чара башлана. Без аны шул 12-нче яртыга кадәр төшерәбез, сәгать ярым. Һәм менә шушы кайтып текст язып, аны да без сәгать 3-кә эфирга бирергә тиешбез. Менә шундый киртәләр дип әйтик, киртәләр димме, вакыт аралыгы. Чынлап та, хатын-кызга кайсы яктан авыр? Әйтик, ул хатын-кыз бит инде ул әни кеше. Шул очракта булырга мөмкин авыр. Ул өйгә кайтырга кирәк аңа, име балалар карарга, монда әле съемка бетмәгән, әле районнан кайтып җитмәгән. Менә бу нисбәттән хатын-кызга, гаиләле кешегә телевидениедә эшләргә чыннан да кыен. Башка яктан караганда, мин алай дип әйтмәс идем. Бер елны, шундый июнь айларында дип әйтергә кирәк, бик кайсыдыр бер авылдан мөрәҗәгать иткәннәр иде безгә. Безнең авылда менә вак чебен машкара күп чыккан дип инде. Менә шул әйберне минем исемдә калган, һәм без съемкага чыгып киттек. Ул вакытта, ул көннәр дә булырак тора иде, һәм яңгыр яварга тотынды. Без бит инде чыгып киттек съемкага хәзер. Ул Кукмара якларына булган инде. Һәм безнең бит инде көнебез, безгә биргәннәр оператор, биргәннәр машина, биргәннәр, бөтен өмет бездә, репортаж көтәләр бездән. Монда яңгыр ява, ул вакытта каян килсен инде анда машкара, вак чебен каян килсен. Шул вакытта безгә менә шулай үзебезгә ул вак чебенне эзләп табырга туры килгән иде. Һәм без Балтачка кергән вакытта, Балтачка килеп җиткәч, анда аларда бик яңгыр юк иде бугай инде, анда яумый бугай иде инде. Без шулай иттереп теге сөт өстенә куелган, әйтик, теге марлылар өстеннән анда теге чебеннәрне табып, ничектер менә шулай иттереп күрсәткән идек инде. Шул вакытны хәтерлим, менә еш кына эзләп табырга туры килә, видеоны да эзләп табырга туры килә. Менә көне буе без ул көнне менә шулай вак чебен эзләп йөргән идек. Факультетында укыткан Мөршидә ханым, Мөршидә апа Җиһаншинаны әйтер идем. Ул журналистика факультетында безгә телевидениеның иң беренче адымнарын ясатучы, әле без университет телевидениесында беренче сюжетлар ясап караганда, ул ярдәм иткән иде. Һәм аннан соң минем беренче мөхәррирем ул Шамил Садыков, ул хәзер Татмедиа агентлыгының җитәкчесе. Аны атар идем, һәм телевидениедә журналистлардан, һәм мин үземнең коллегам Сәрия Хәбибуллинаны әйтер идем, көчле журналистлар рәтендә. Бирем минем сезгә балалар шундый бирәсем килә, әйтик, стендап яздырып карау. Мин әйткән идем инде үзем сөйләгәндә, бу урында игътибарлы булыгыз дип, әле яңа кушылучылар да бар, шуңа күрә тагын бер тапкыр кабатлап үтәм. Нәрсә ул стендап? Стендап ул репортажның аерылгысыз бер өлеше, анда репортер үзе кадрда чыгыш ясый.
Ул 3 җөмлә, 3, 4, 5, 6 җөмлә әйтергә мөмкин. Менә ул шушы вакыйга булган менә нәрсәгәдер күрсәтеп, шул әйбер турында сөйли. 3, 4, 5 җөмлә белән. Менә нәрсәләр китерергә мөмкин, нинди мисаллар китерергә мөмкин. Әйтик, менә үзегезнең мәктәбегез турында мәгълүмат бирергә мөмкин. Менә бу мәктәп кайчан төзелгән, бу мәктәптә кемнәр укыган, менә гомумән бу мәктәп нинди авыл мәктәбе, һәм менә шуның турында, үз мәктәбегез турында әйтергә мөмкин. Яисә мәктәп турында булмаса, үзегез яшәгән шәһәр яисә авылдагы бер объектны алырга мөмкин, һаман шул һәйкәл булырга мөмкин, һәйкәл яисә яңа күпер. Менә нәрсә турында булса да, сез үзегез кадрда басып мәгълүмат җиткерергә тиеш буласыз.